Кара, бездән автоинструкторлардан көлеп торган була. Чайник. Дөресен генә әйткәндә, безнең эш авыр бит, нервный. Кемнәрне генә укытырга туры килми. Бер көнне бер укучы килеп утырды. Мин моңа сорау бирдем. Әйтегез әле, машинаның двигателе ничек эшли дип сораган идем. Үз сүзләрем белән җавап бирсәң жарыймы ди. Мин әйтәм, җавап биреп карагыз. Машинаның двигателе менә болай эшли. Вжин-ня-ня-ня, вжин-ня-ня-ня ди. Менә мин аларны өйрәтергә тиеш. Кайберсе обгонга җомык күз белән чыга бит. Бүген тагын кемнәр килер инде? Улет. Да, улетныйлар да килгән әй. Исәнмесез? Исән, исән. Ой, шундый матур машина. Минеке? Сәгате дә бар. Бар. Классно. Это иномарка, да? Да, шестерка. Мерседес. Жигули. А. Ой, карагыз әле. Мин сезгә вождение өчен ничә сум акча бирергә тиеш? Опа. Сез моның хәллек акча белән җиргә курыкмыйсызмы ул? Юк, миңа папем көн саен вак-төяккә акча бирә. Ә, димәк, бу акча сезнең өчен вак-төяк кенә. Конечно. Ә, тыгып куегыз, соңыннан бирерсез. Әйбәт, җитмәсә акчалы да кызылып чыкты бит әле бу. Нишлибез? Ә беренче чиратта саклану каешын эләктерергә кирәк. Ә кая ул? Ул сезнең артыгызда, мин аны үзем эләктерәм. Менә монда ул. Менә. Ага. Дальше. Икенче чиратта көзгегә карарга кирәк. Ансын беләм. Ага, карыйбыз. Нәрсә эшлисез сез? Көзгегә карыйм. Мин бит сезгә артны күрсәтә торган көзге турында әйтәм. Аңладыңмы? Артны. Арт әйбәт минем. Ансына мин шикләнмим. Ну мин сезгә машина кырыена урнаштырылган артны күрсәтә торган көзгеләр турында әйтәм. Ой, нәрсәгә миңа арт? Мин бит алга барам. Ну ансы дөрес инде. Башладык. Ой, карагыз әле, монда өч педаль, ә минем ике генә аяк. Борчылмагыз, ул өч аяклы кешеләр өчен. Да. Да. Сезгә икесе дә җиткән. Так, кабызабыз. Нәрсә эзлисең анда? Кнопочка. Нинди кнопка? Машина кабыза торган инде. Ә, димәк, синең мондый машина кабызганың юк. Юк. Беләсеңме, бу машина бик гади кабына. Аласың 1000 сум акча. Аһа. Менә бу бардачок дигән терминалга тыгып җибәрәсең. Аһа. Һәм ул үзеннән үзе кабынып китә. Чынлап, что ли? Чынлап. Хәзер. Ой, дура. Пожалуйста. Беләсеңме, бу машинада бөтен нәрсә дә акчаматика. Да. Да. Менә тыгасың, моны борасың. Кабынды. Кабынды. Уты да яна. Анда нәрсәләр җан әле. Так. Скоростька салдык. Ага. Ой, рәхәт. Шулай инде ул, чибәр булса акылсыз, акыллы булса ямьсез. Эй, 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 светофор, кызыл җана, кая барасың? Тукта әле, ә? Нәрсә булды? Син светофор турында бер нәрсә дә белмисеңме әллә? Нет, беләм. Ошында коробочка, анда төрле утлар яна, как на дискотеке. 1000 сум акча бир әле. Һәр теория буенча экзамен алам. Бу нинди төс? Яшел. Әгәр дә светофорда менә мондый төс янса, Алга барабыз. Дөрес. 5000 бир әле. Бөтен акчаңны кайрам хәзер. Әгәр дә менә мондый төс янса нишлибез? Туктыйбыз. Соң туктарга кирәк булгач, ник кызыл утка чыктың син, ә? Белмим. Мин моннан кичә үткәндә яшел төс яна иде. Син светофор турында бер нәрсә белмисең. Ичмаса машина турында берәр нәрсә беләсеңме? Әйтик, менә синең юлда аккумуляторың утырды. Син нәрсә эшләячәксең? Аккумулятор утырды? А ул что, басып тора иде, что ли? Юк, жатып тора иде. А. Нәрсәгә утыра аккумулятор? Органдыр. Мин аргач гел утыра. Аккумулятор утыра, чөнки аңа генератор ток бирмәй. Ник бирмәй? Акча түләмәгәнгә. Генератор ток бирсен өчен аны нәрсә эшләтергә кирәк? Нишләтергә? Генераторны возбуждать итәргә кирәк. Аңа возбуждать итәргә. Возбуждать. Әйе. Аңладым. Хотя моны аңлады. Генератор давай, давай, давай. Генератор давай, давай, давай. Генератор давай, Нәрсә сырпаланасың болай, ә? Возбуждать итәм. Кемне? Машинаны. Ну, ну кем болай машинаны возбуждать итә? Кем? Ә ничек? Машина бит ул, женского рода. Аны мужик возбуждать итәргә тиеш. Яла, хоп. Ой, сезне матур биедегез. Рәхмәт. Иртәгә килимме? Килерсең, биергә өйрәтермен. Сау булыгыз. Генератор давай, давай, давай. Генератор давай, давай, ә. Ничек, ничек туйдым хатын кызны өйрәтеп, ә? Берәр нормальный җегетне, берәр нормальный мужикны шушы куллар белән җырга өйрәтер идем. Юк, сине генә түгел. Килмә монда. Кит монда. Кит! Килмә! I'm Mr. Lonely. I have nobody. Күрәм, күрәм. Мин килеп җиттем. Бу да булдымыни мужик? Мөмкинме? Әйе, мөкмин, утыр. Исәнмесез, иптәш инструктор. Исән. Ничек хәлләрегез? Сине күргәч бетте хәл. Мин төгәл вакытка килеп җиттем, соңга калмадым. Күрә. Менә әйт әле дөресен, дусларча гына. Син миңа 70 тапкыр киләсең. Сиңа башка инструкторлар юкмы әллә? Ник син мине интектерәсең? Әйт әле, ник? Башка инструкторлар мине кыйный. Аннары мин сезгә ияләнеп беттем, сез мине аңлыйсыз. Ну, бу нәрсәгә сиңа права, ә? Син бит җәяү йөргәндә дә метр саен абынасың. Бар кайтып кит, бар кайт әле, бар. Кумагыз инде, иптәш инструктор. Ну, правалы егетләргә кызлар күбрәк карый. Бәлкем мин дә берәрсе белән танышырмын. Кызлар машиналы җегетләргә карый. Синең машинаң бармы соң? Машина? Әйе. Юк. Ну, уенчыклар бар. Сиңа шул җиткән инде. Ну, иптәш инструктор, мин теорияне ятладым. Менә төнлә уяттыгыз, бөтен юл кагыйдәләре, знакларын барысын мин сезгә сөйләп бирәм. Син ботаник, нәрсәгә ул теория, аны жарты халык белмәй. Практика кирәк, практика, аңладыңмы? Ну, практикага сезгә килдем. Өйрәтегез мине. Ярар, башладык алайса. Башладык? Башлыйбыз, әйе. Кабызамы? Кабызасың, әйе. Мин за рулем! Мин юл патшасы, мин КамАЗда! Ралли Париж, Дакар, вперед! Булдымы? Хәзер кабыз да кузгалдык. Утырасың уйнап монда. Ну, мин өйдә беркем дә күрмәгәндә караватта үземне тренировать итәм шулай. Психологический тренинг. Интектергән икән караватны. Әйдә, башладык, ә. Безне өйрәттеләр, кузгалыр алдыннан башта сиденьены үзеңә таба. Димәк, шул сиденьега нормально тора бит, ә? Ярар. Так. Аннары көзгене карап. Тотынма көзгегә. Җәш чыраеңны күреп куркырсың. Әйдә, әйдә. Нейтральный дамы? Нейтральныйда кабыз әле, ә? Кабызам. Ой, кабынды! Так, Молодец. сцеплениега басабыз, беренче скоростька салабыз. Бер кул белән салырга кирәк, бер кул белән. Так. Әкрен генә газга басабыз. Шул ук вакытны икенче Өйрәтмә, мин аны беләм. Әйдә, әйдә. Ой, кузгалдык! Ура! Эй, дурак түгелме? Ременегезне тагыгыз. Ага, тагам. Куркытты. Гафу итегез. Простите. Извините. Ник гафу үтенәсең син, ә? Язылып куелган бит инде, руль артында урод парады. Аны бөтенесе күрә, борчылма. Юк, алар бер аяк белән зебрага басканнар. Мин юл кагыйдәләре буенча аларга уступать итәргә тиеш. Ничек туйдым шушылардан, ә? Иптәш инструктор, монда 80-гә җитә, икенче скоростька салыйммы? Сал инде, әйдә, сал икегә, газга бас. Өчкә сал, алга кара, газга бас. Дүрткә сал, газга бас. Бишкә сал. Нинди кешесең син, ә? Нинди булдыксызсың син? Нинди мәхлуксың син, ә? Кемнәр тапты сине, әйт әле? Әни, әти. Син әле. Син нәрсә? Гомер буе минем белән йөрергә җыенасыңмы, ә? Юк. Юлга кара, юлда көндә авария, юл гаепләрне гафу итми, бер тапкыр бәрелдең. И син юк, аңладыңмы? Юк син. Мин гомеремдә дә машинада йөрергә өйрәнә алмаячакмын. Не? Артыграк китте инде. Итмә, җылама инде. Булды бәләкәч, кил әле монда. Кил әле. Булды, булды, булды. Булды. Әйдә киттек, ә? Юк, мин беркая да бармыйм, мин куркам. Булды, булды, әйдә, аякларын төшерәбез, әйдә, аякларын төшерәбез. Сез мине куркыттыгыз. Курыкма, син бит инде зур малай, әйдә. Әйдә, рульне тотабыз. Һә, без синең белән бррр барабыз, әй, бррр барабыз. Ә? Булдымы? Тынычландыңмы? Тынычландым. Кабызай сен дә утырасың! Давай! Әйдә, газга! Ох, әйбәт! Мин Шумахер! Син юл патшасы! Мин юл патшасы! Бөтен кызлар синеке булачак! Мин мужик! Син мужик! Мин бер кул белән дә йөртә алам, менә! Эй, эй, ашыкма, иртәрәк, иртәрәк. Вот, молодец! Нәрсә кычкыртасыз менә сезгә? Дөрес! Менә! Дөрес! Так, борылыштан кибеткә киләбез, яме, онытма. Керербез! Ha, вот, әйбәт, минем утырышы бит ул, минеке. Вот, әйбәт, так. Кибет! Сезгә кайсы отделга барыйм, иптәш инструктор? Килеп җиттек без. Хлебобулочныйга. Ой, иптәш инструктор, сез сайлый торыгыз, яме? Сезгә ак ипи кирәкме, кара ипиме? Хәзер сатучы да килер, охранник та. Ә мин, Син, мин, син. мин иртәгә дә килим, иптәш инструктор. Килеп ничә килеп монда.